barıp şiteler. Bik soğur gündüzlerin. Oba, koytup da şittiler mi bu akaylarım? Ebi, biz geldik. Selam abi. İstemedi. Selam abi, sağandın mı? Bik soğundum. Biz de biksini sağandık. Sen soğuna koytup şittiğinizme sobularım. Yo bir gördük kandı. Ben sizin için demre şeyler koymadım. Demre şekşikler dışarıdım. Munçalar yoktu. Hazır kuvarına şu kiremde şeyler eşerimiz birge. Bik zor Ahmet abi. Almaz. Devini de internet tutmay. Jey bir vakitte nişi kuzdurur bas. Aydan, sana eti bilen ne hatlı tapkır ettiler. Oğlum koyun da şu telefonu. Ni barında? Nişikindi. Mında evet benim sinden başka bir de dostum yok. Dostlar da bula ol, biz ebi yoluna koyduk. Şişme bizge, balık tuturga, sav hava sularga. İlk demre şu şeylerimiz. Anaklarım da yanımda. Ne dilesen şu barı. Şekeri de, bağı da. Soğular mısız kuşakaylarım? İyisen mi kuşakayım? Ne bu sana kuştamış? Bu bir zor rahmet. İsem soğukaydı bir şey tegizme bağı kaylarım. Etini de biz isem soğuma. Aybat kına, köp selamlar yolladılar. Ярый. Быйыл минем данлыкларым, Алла теләсә, җәйне минең янда узырга сүз бирделәр. Шуларның кайтканнарын көн үзен көтеп йөрим әле. Кайтырлар, исән сау булсыннар. Әйдә күшекәйем безнең белән, тәмле чәй эчеп алып, дуга кылыйк. Ярый, әйдә. Бабушка! Бабулика! Родная! Ты где? Абау, минекеләр түгелме соң бу? Әллә кайтып тиз җиттеләр инде. Ярый күшекәем, мин киттем. Ярар, сау бул. Ярар, улар сез яйдыз. Мин киттем тавларына кадәр керәм. Aydan, oğlum koyun çok telefonu ha. Tukta indi. Koytuğu okuş lefeden alıp bir selfie yapsap alayım hele. Girişmin bittiğinde olma olaylara selfie alsam yatıp. Kız işleri ol. Эбиге buluşalım. Привет! Мы хотим с вами познакомиться. Я Ильяс, это мой брат Ильназ. Olmaz bulan. Эмин Айдан. Приятно познакомиться. Смотри, у меня iPhone. Хочешь покажу? Хочу. Bizde bir şey Ильназ. Может, прогуляемся по деревне? Başlandı, прогуляемся dey. Sen işle buluz tilinde söyleşesin. Вот min Tatar tilinde söyleşem. Uzyak ham tilinde söyleşem. Почему? А наша бабушка сама с нами на русском языке разговаривает. А minime bilminim bilen gel Tatar tilinde söyleşem. Tuqay baba aytgan. Rus tilini yaxshi bil, Tatar tilini yaxshi bil degan. Men o'z komil tilinde söyleşem. Оба, күрмишәдер торам. Күрше мая безгә кунакка кергән бит. Ebikay yapsın koya jindin o. Менә шишмәгә суга төшеп менәсе идем. Bir özüm kaytıp gelem. Бик зур рәхмәт, улым. Илназ, улым, ник бик маңгае басып торасың? Болтан суга төшмәгәндер бит. Вот думаю, как я сюда попал. Ничек инде упал? Әле алмасы буена да барып җитмәгәндер? Я говорю, не упал, а попал. Папалыдан инде улым, мамалы да киләсе елга кайтарга. Атна уртасында эшләре бар шул. Җиләкләрем дә өлгерде. Әйдәме сине авыз иттерәм? Спасибо, сами кушайте. Кош ите диме? Нинди кош ите булсын? Җиләкләрем өлгерде дим. Аңламассың бу балачагыны. Безнең балаларыбызның туган тел белмәвенә ата-анасы гына гаепле. Ахирәткәем, минекеләрне күрмәдеңме? Сезгә күрмәделәрме? Күптән түгел генә монда иделәр. Ярак китмәгәннәрдер. И Сөньякәем. Анакаларым туган телебездә бер сүз дә сөйләшмиләр. Бик читенсенәм инде.
Уятты гына интира бит анан. Балага сыгып утырыр вакыт түгел. Сен алар мәҗбүри туган тел бездә сөйләшергә. Сен аңа маш итеп куан. Әле мин тагын әйтәм. Бала чагын кумда тегени. Эй, исемендә оныттым инде. Айфон диме. Көн үзен шунда утыра бар бит. Уенчык дисәң, уенчык та түгел. Әле аның бәясе бер ат бәясе диләр бит. Кая барам икән бу дөнья? Әйттем бит мин сиңа, күпме генә тырышмасың да, монда интернет юк дип. Айдан, айтсам да кызык түгел икән. Кире шәһәргә кайтмыйча булмас инде. Әлләсең мин әйттем, су куенырга барабызмы, карбакларны да алырбыз. Әйдә, соң булмаса тизне җыйык та киттек. Бик күптән тотып карыйсың бу нәрсәне. Ай-ай, шума нәрсә икән. Үзе ялтырай. Тыштан ялтырай, эчтән калтырый инде Соня. Башаны иң кадерле минутларын урвасына шу бәләкәй генә пыяла кисәге. Безнең булачак авыр юрга туры килсә дә, бик күңелле иде шул. Утаудан йомырка тегеретүләр, алак өйләр искә төшә. Искә генә төшәмәсәң, төшләргә керә. Шишмәгездән күп сәлам. Сәлам, рәхмәт уам. Минем монда төшмә буена бардымы? Әйе Дәүни, син мине гафу ит, мин бер дә дөрес сөйләмәдем. Алмаз мине бик матур су буена алып төште. Авыл белән таныштырды. Минем дустым буласың килсә, җәй буе авылда яшәр дип әйтте. Ого, все здесь? Кая җыендыгыз? Безгә эре барыр идегез бугай. Арабыз ничә бармаска? Бака иләксә генә инде сезгә. Күп сөйләшеп, бүтән балыкны куркытып бетерерсез. Ничего себе, это ты? Әйе мин. Нәрсә эзлисең соң сез уларым? Бу ядан бирле кабалана. Менә шушында өстәлгә генә телефоннарыбызны куйдык, көлгә юкка чыкканнар. Это, наверное, мальчики спрятали. Әби, син дә күрмәдеңме? Әйттем бит күшкәем, бик кирәк булса сорадылар, дидем бит. Сорадылар. Күр бу кашыкларны. 80 яшьлек әбисен не понимает дип йөрделәр бит кынызын. Кая микән минем кычыткан? Әбиләр шундый ява. Улан, күз нурым. Давай нигезеннән белән татар телендә генә сөйләшергә, бүтән кыланмаска сүз бирәсезме? Гафу ит мине, Дәванәй. Барыгыз да гафу итегез. Мин сүз бирәм, бүтән бер кашан да эшләмәячәкмен. Бу кыйбатлы телефоннарыгызны килеп чакта гына кулланырга, бүтән кыланмаска сүз бирәсезме? Сүз бирәбез. Сабыларым, бала чагыгызны иң кадерле минутларын телефонда уздырмагыз, әбиләрегез янына кайтыгыз. Сез дә сакламагач туган телебезне кем сакларсың? Туган телебезне саклагыз, яклагыз. Кайда гына яшәсәгез дә, туган телебез югалмасын. Теле барның иле бар дип.